Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Эфирда Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Сакланганны саклар. Республикада вируслы инфекциялар һәм салкын тидерү белән авыручылар саны артты. Ничек сакланырга? Бер көндә 3 тантана Татарстанда спорт белән шөгыльләнү мөмкинлекләре арта. Егет булса, шундый булсын, Казанда татар кызы, татар егете шәһәр бәйгесенең финалы узды. Республикада эпидемия бусагасы 37%-ка артты. Узган атна белән чагыштырганда авыручылар саны 6 тапкырга артты. Республика мәктәпләрендә сыйныфларның бер өлеше карантиннарга ябылды. Табиблар нәрсә киңәш итә һәм үзеңне ничек сакларга? Бу турыда киләсе репортажда. Повысилась очень сильно температура до 38, и горло не... Мондый симптомнар белән пациентлар поликлиникаларга һәм хастаханәләргә ешрак мөрәҗәгать итә. Республикада кискен вируслы инфекция белән авыручылар саны артуы күзәтелә. Заболеваемость гриппом. Узган атна белән чагыштырганда бездә грипп һәм салкын тию белән авыручылар саны 25%-ка артты. Хәзер авыруларның саны күбәя бара. Алга таба да артуы булачак дип фаразлыйбыз. Дуңгыз гриппы, кискен вируслы инфекциянең башка формалары нәкъ менә шундый диагнозлар белән пациентларның рекордлы саны күзәтелә. Поликлиникаларда өстәмә фильтрлар ачалар. 18-нче поликлиникада мөрәҗәгатьләр 3 тапкырга арткан. Открыли дежурный кабинет. Дежур кабинет ачтык. Биредә 2 табиб эшли. Шулай ук өйгә чакырулар да артты. Температура күтәрелү, йөткерү, төшкерү, тамак авырту бу инде беренче симптомнар. Даруханәләрдә дә шундый ук хәл, әмма препаратларга кытлык юк. Чаще всего берут. Ешрак вируска каршы поливитаминнар алалар. Бүгенге көндә препаратларга зур ихтыяҗ күзәтелми. Барлык кирәкле препаратлар җитәрлек күләмдә бар. Мәктәп һәм балалар бакчаларында да авыручылар саны күзәтелә. Чаллы һәм Менделеевскида сыйныфларның бер өлеше карантинга ябылган инде. Белгечләр фикеренчә, кискен үсешнең сәбәбе коронавирус белән бәйле. Аның нәтиҗәсендә иммунитет төшә. Үзеңне авырудан сакларга вакцинация һәм җәмәгать урыннарында битлекләр кию ярдәм итәчәк. Ания Гыйбадуллина, Диана Дасаева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 2022 елда Татарстанда якынча 163 меңнән артык кеше һәм орта эшкуарлык җәмгыяте вәкилләре эшчәнлек алып бара. Елдан-ел үсә барган әлеге тармак Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан һәр даим игътибар үзәгендә. Эшкуарлык җәмгыяте вәкилләре белән Биектау районында узган очрашу шуның бер дәлиле. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, мондай очрашулар бик файдалы, чөнки бизнеска үсәргә комачаулый торган күп кенә проблемаларны шишәргә мөмкинлек бирә. Шулай ук эшмәкәрләр мобилизацияләү чыгымнарын алып баручы предприятиеләргә ярдәм итү, парклар һәм скверлар эше, каты коммуналь калдыклар җыю нормативлары, зәркән тармагы өчен салым белән бәйле сорауларына җаваплар алды. Без күп кенә Мәскәүдә выставкаларда общаться итәбез калган регионнар белән. Действительно, сезнең Татарстанда дип тоталар. Без горурланабыз. Но, Рустам Нургалиевич, дальше больше бы на вопросlarını решать için кирәк обязательно, значит, безгә нормальный хранилище. Biz anlayımız anı, bizim programda var, biz дальше будем поддерживать. Җаваплар һәр тармакның үз билгече аша бирелде. Мәсәлән, зәркән тармагы өчен махсус салым режимнары турында Федераль салым хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе башлыгы Марат Сафиуллин аңлатмалар бирсә, мобилизацияләү чыгымнарын күтәрүче предприятиеләргә ярдәм итүгә кагылышлы мәсьәләгә Россия Дәүләт Думасы депутаты Ойрат Фәррахов ачыклык кертте һәм аны хәл итү законы ноябрь азагында ук кабул ителүен хәбәр итте. Форсаттан файдаланып Татарстан президенты мобилизацияләнгәннәргә ярдәм күрсәткән барлык физик һәм юридик затларга, эшмәкәрләргә, ире компанияләр җитәкчеләренә рәхмәт белдерде. Бик зур рәхмәт барыгызга. Спасибо. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Биектау бистәсендә һәм видео элемтә аша Буа һәм Минзәләдә футбол манежларын ачу тантанасында катнашты. Биектауда Эверест ябык футбол манежы, Буада Максат, Минзәләдә Минзәлә футбол кырлары барлыкка килде. Барлык 3 ябык спорт кырылмасының да футбол кыры күләме 20-гә 40 метр. Ачылу тантанасында Татарстан президенты ассызыклаганча, яңа спорт объектларын ачу республиканың барлык шәһәр һәм районнарында яшәүче
күргәнчеләрне спорт объектлары белән тәэмин итүдә чираттагы адым. Ябык манежлар төзү ул елның теләсә кайсы вакытындагы һава торышына карамастан футбол белән шөгыльләнү мөмкинлеге тудыра. Шулай ук Татарстан президенты ачылган 3 футбол манежы өчен спорт кирәк-яраклары сатып алуга сертификат тапшырды. Искәртеп узабыз, спорт корылмаларын төзүнең республика программасы буенча 2020 елдан башлап шундый 12 объект ачылды. Шул исәптән 6-сы агымдагы елда. Киләсе елга да тагын 4 манеж төзү планлаштырылган. Hayırlı gün, qadrli balalarımız, qadrli dostlar, sizni chin ko'ngildan bugungi zo'r tantana bilan futbol manejlarini ochamiz. Тарих төпкелендә калды дип фаразланган серләрнең күбесе архивта ачылырга мөмкин. Соңгы елларда әлеге системада барган үзгәрешләр күп мәгълүматларны ачыкларга, дөньяга чыгарырга ярдәм итә. Бу хакта Татарстан архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова хөкүмәт йортында узган брифингта белдерде. Бүгенге көн иртәгә тарих булып кирип кала. Киңәшмәдә сүз Татарстан архивы эшчәнлеге хакында барды. Аның интеллектуаль хокуклар белән идарә итүдә, бигрәк тә блокчейн инфраструктура булдыруда үрнәк булуы билгеләп үтелде. Блокчейн дигәндә без архив материалларын санлаштыру ысулын күздә тотабыз. Чыгыш ясаучылар архив хезмәте белән бәйле республика күләм конкурс һәм грантларның уңай йогынтысын да искәртте. Кунак буларак әлеге очрашуда Россия иҗат эшчәнлеге нәтиҗәләре хокуклары әйләнеше үзәге дәүләт оешмасы рәисе урынбасары Ирина Яковлева катнашты. Брифинг барышында Татарстан Республикасы дәүләт архивы һәм Россия Федерациясе социаль-икътисади тикшеренүләр үзәге арасында килешүгә кул куелды. Ул интеллектуаль хокуклар белән идарә итү, блокчейн инфраструктурасы белән бәйле үзара эшчәнлекне җәелдерүне тәэмин итә. Бу көннәрдә, ягъни 5 декабрьдә Казанда һөнәр 14-нче Бөтен Россия яшь режиссуры фестивале башланып китте. Ул 11 декабрьгә кадәр дәвам итә. 2009 елда Галиәскәр Камал театр инициативасы белән башлап җибәрелгән һөнәр фестивале 10 ел буе әлеге театр канаты астында уздырылды. 2019 елдан башлап һөнәр Бөтен Россия яшь режиссуры фестивален Габдулла Кариев театры оештыра башлады. Фестиваль Татарстанның Мәдәният министрлыгы һәм театр әһелләре берлеге белән гамәлгә ашырыла. Сезне һөнәр дигән 14-нче Бөтен Россия яшь режиссура фестивалендә чын күңелдән тәбрик итәм һәм сәламлыйм. Быел фестивальгә Татарстан Республикасы театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербург, Владимир һәм Челәбе театр коллективлары да килде. Фестиваль афишасына 19 спектакль кергән, барлыгы 15 театр коллективы катнаша. Фестиваль кысаларында 2 премьера көтелә. Һөнәр спектакльләрен барлыгы 8 театр мәйданчыгында карап булачак. Шуларның 6-сы Казанда, Ярчаллы һәм Әлмәт театрларына бару планлаштырылган. Күбрәк формага игътибар иткәннәр иде. Хәзер ниһаять әкренләп эшкәрәк, эштәлеккә керә башладылар. Һәм әкренләп психофизиологияны чыгарып, кеше турында күбрәк сөйли башладылар яшь режиссерлар. Форма турында түгел, кеше турында, әхлак турында һәм позитив энергияләр турында. Барысы да безнең әдәбиятта, матур әдәбиятта сакланган һәм һәр вакытта яшь режиссерлар үзебезнең милли матур әдәбиятка игътибар итсәләр, безнең театр сәнгате югары дәрәҗәдә булыр дип саныйм мин. Быел фестиваль нигезләмәсенә үзгәрешләр кертелде. Хәзер һөнәрдә 40 яшькә кадәр булган режиссерлар катнаша ала. Бу елдан башлап яшь тамашачылар һәм яшьләр театры спектакльләренә өстенлек биреләчәк. Беренче елларында һөнәр режиссерлар өчен вакансиялар ярминкәсе буларак кабул ителә иде. Ләкин соңгы вакытта хәл үзгәрде. Программада үзләре яшь булсалар да, инде режиссер буларак өлгергән профессионалларның эшләре дә тәкъдим ителә. Ләкин оештыручылар режиссер һөнәренә яңа гына аяк басып килүчеләр турында да онытмый. Иң кызыгы режиссерлар саны безнең арта бара һәм яңа режиссерлар бөтенләй яңа исемнәр Казан өчен бөтенләй яңа исемнәр монда була бу фестивальдә. Бүгенге вазгыятьтә, бүгенге көндә ничек менә үсмерләр өчен, балалар өчен нинди спектакльләрне уйнарга куярга һәм яшьләр нәрсә бирә ала менә яшьләр иҗаты нәрсә белән аерылып тора менә шушы юнәлештә. Алар бер телдә сөйләшәләр үсмерләр белән һәм үсмер аны сизеп, аның ышану хисе уяна.
театрга, спектакльгә. Чөнки яшьләр шундый темаларга мөрәҗәгать итә. Аларны чынлап та яшьләрне, үсмерләрне борчыла торган темаларга һәм аларга шушы сорауларга ачыктан-ачык җавап бирергә тырышалар. Фестивальдә елдагыча белем бирү программасы да каралган. Анда режиссерлар һәм театр тәнкыйтьчеләре белән иҗади очрашулар көтелә. Фестиваль дәвамында безнең менә килгән экспертлар белән безнең Казандагы, Татарстандагы белгечләр, алар һәр спектакльдән соң фикер алышулар уздырачаклар. Һәм ул фикер алышулар вакытында спектакльләргә бәя дә бирелә, режиссерларга киңәшләр, анда хәйр-фатихалар да биреләчәк. Әлбәттә, быелгы формат безнең тагын нәрсәсе белән үзенчәлекле. Без әле профессияга аякына басып килгән яшь режиссерларның да әсәрләрен күрсәтәчәкбез сәхнәдә. Аларга да ул бик мөһим булачак. Һәм бүләкләүләр безнең һәр кич сайын, һәр көндезге спектакльләр сайын да без дипломнар, бүләкләр бирәбез һәм инде йомгаклап аннары түгәрәк өстәлләр артында да сөйләшеп алабыз. Бүгенге дата безнең өчен нәрсәсе белән үзенчәлекле. Без фестивальне ачып җибәрәбез. Татар әдәбиятының классикы Хадир Кутуйның әсәренә нигезләнгән Рөстәм маҗаралары спектакле белән. Һәм әлеге спектакль безнең үзебезгә бик кадерле. Biz менә фестивальне нәкъ менә балалар өчен эшләнелгән, яшь үсмерләр өчен эшләнгән спектакль белән ачып җибәрәбез. Һөнәр 14 Бөтен Россия яшь режиссер фестиваленең эксперт составы әгъзалары барысы да милли театрлар белән яхшы таныш. Глеб Ситковский, театр тәнкыйтьчесе, Владимир Кантер, театр белгече һәм тәнкыйтьчесе, Жанна Зарецкая, театр тәнкыйтьчесе. Шулай ук быелгы һөнәр фестиваленең экспертлары арасында милли белгечләр һәм яшьләрдән торган жюри дә булачак. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Милли китапханәсендә код доступы дигән форум үтте. Республика районнарыннан һәм Россия төбәкләреннән килгән белгечләр укучыны китапханәләргә ничек җәлеп итәргә дигән сорауга бергәләп җавап эзләде. Әлеге форумда чыгыш ясаучыларның һәр кайсы үз китапханәләрен үрнәк итеп куйды. Аларның күбесе укучы белән элемтә булдырган. Китапханәләрдә әдәби кичәләр оештырган, үз укучыларына яраткан әсәрләрен табарга ярдәм иткән. Шулай ук кайбер китапханәләр чит ил кешеләрен җәлеп итү белән дә Моның өчен алар тәкъдим ителә торган китаплар исемлеген киңәйткән. Форумның төп кунагы Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы. Форумда социаль челтәрләрне алга этәрү буенча киңәшләр дә булды. Алар сораштырулар уздырып, яисә китапханәдәге чаралар турында хәбәр итеп, укучылар белән элемтәне яхшыртырга мөмкинлек бирә. Алга таба күп кенә китапханәләр укучы белән активрак хезмәттәшлек итәр, бу исә халыкның укуга кызыксынуын арттырыр дип өметләнәбез. Киләсе видео язмабыз Актаныш районының Кылын авылында гомер итүче Фәндәлия Габдуллина турында. Аның язмышына битараф булмаган авылдашлары күпләргә үрнәк итеп куярлык гамәл кылганнар. Картаймыш көнендә ул бер ялгызы. Бала чакта ук әтисез кала. Әнисе, хәтта бер туган энесе дә күптән гүр ияләре. Сөенечкә авыл советы күрше тирәдәгеләр аның язмышына битараф калмый. Каршында гына хуҗасыз йорт бар. Шунда күчәргә ярдәм итәләр. Ремонт ясап, биредә барлык шартларны тудыралар. Ята тыңра, шунда йөрим. Кан басымда күтәрелә. Бер төшә уйнаклай. Уйнаклаган әйбәттә түгел диләр инде. Аякларым сыдлай. Аякка укыл алдым. Бүгенге көндә зур терәге социаль хезмәткәр Кифая Сираева. Кибеткә барып, азык-төлек алып кайта, йорт тирәсен җыештыра, кыш көннәрендә карын көрәп тора. Күршедән суда алып керергә туры килә. Бу яңа йортта шишелми калган бер генә мәсьәлә. Якын киләчәктә моны да хәл итәргә тырышабыз ди. Бу ярдәмне оештыруда зур өлеш керткән район инвалидлар оешмасы җитәкчесе Фәйрүзә Разетдинова. Ул советы нык нитте инде, нык ярдәм итте. Ул булай итеп башламаса, бу өйдә мәңге яшәмәс иде ул. Альбина Султанова, Марат Сәррәхов, Гөлнас Ибраһимова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Казанда Татар кызы Татар егете шәһәр бәйгесенең финалы узды. Җиңүчеләр Мәскәү районы укучылары. Фикерләү сәләтен тикшерү, заманча татар спектакльләреннән өзекләр, милли аш-суга осталык. Яшьләрне тагын нинди биремнәр көтте? Җаваплар Айзилә Батырханова сюжетында.
Татар кызы, татар егете. Бу бәйге күңел ачу өчен генә түгел, ә шушы тамаша аша татар халкының йөзек кашы булган гореф-гадәтләребезне кире кайтару, туган телебез, татар теленә ихтирамлы мөнәсәбәт булдыру, гаиләләрдә халкыбызның асыл сыйфатларын күрсәтү. Быел бәйге Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрелде. Инде без белемне татар телендә тоташ бирә алмасак та, милли мәктәпләребездә булса да, без аны менә мөхит белән, иштәлек белән тутыра алсак та, ул безгә телебезне, үзебезнең матур традицияләрне сакларга мөмкинлек бирәчәк. Biz әгәр шушыларны саклыйбыз икән, без татар булып яшәячәкбез. Менә бүгенге безнең җиңүче егетләребез, кызларыбыз, алар безнең ышанычыбыз, әле аларның һәрберсе киләчәктә менә күпмедер вакыт үтә, бик матур берсеннән-берсе матур шундый үрнәк, өлгеле, матур татар гаиләләре барлыкка килер алардан. Аларга карап сокланып яңадан шундый булырга тырышучы бик күп йөзләгән гаиләләр барлыкка килер. Менә без шушы матур тормыш үрнәге белән үзебезнең киләчәгебезне өмет итәбез. Бүгенге татар баласы ул нинди? Таныш булык бәйгесендә шул сорауга җавап эзләделәр. Тарих тәгәрмәче әйләнеп тора. Дөнья әйләнә. Әйләнсен. Замана үзгәрә. Үзгәрсен. Һәр милләт үзгәрешләр кичерә. Тик бер халыктан үзгәрешсез калыр. Без татар баласы булып калырбыз. Мин татар кызы, татар егете бәйгесе артыннан озак вакыт күзәтәм. Бу елга кадәр нигәдер катнашмадым, бәлки каушаганмындыр. Ләкин үземне җыйдым да катнашырга булдым, миңа бик ошады. Һәрбер бала бу конкурста катнашкан, үзен төрле яктан ача, үзен төрлечә сыный һәм миңа калса бу бик әйбәт. Үзебезнең милләтебезне, мирасыбызны саклар өчен. Иң катлаулы бирем 30 секунд эчендә туган як турында танылган фәлсәфәчеләрнең фикерен дәвам итү. Монда инде татарча фикерли белү сыналды. Болай гына килмәгәнсең һәм син үзеңнең халкыңны, үзеңнең милләтеңне, үзеңнең туган телеңне яратып һәм аны саклап яшәргә тиешсең. Минем фикерем шул. Безнең татар теле ул кемнән килә соң? Әниләрдән килә. Без туган чакта барлыкка килә. Шуңа күрә без татарлар, милләт белән яшибез. Шулай дип уйлыйм. Бөтенесе шатлык белән, күңел белән узды. Мин бик рәхмәтле безнең татар теле укытучыбызга, Хуснудинова Альбинанваровна, безнең татар җыры дигән түгәрәкне алып баручы Файзулгатова Чулпан Хәсәнуровна, һәм инде директорыбыз Гизатуллин Фаяз Илдарович, укучыларыбызга, бөтен укытучыларыбызга һәм туганнарга бик рәхмәтле. Иң баштан ук мин үземне чын татар егете кебек күрсәтәсе килде. Һәм бу бәйгедә без Азали белән бик каты тырыштык һәм без уйлыйбыз, без иң беренче урыннарны гына аларбыз дип. Әлбәттә. Инде спектакльләрдән үзекләр күрсәткәндә жюри әгъзалары һәм мәртәбәле кунаклар үзләрен театрда утырган кебек хис итте. Чөнки катнашучылар үзләренең иҗади сәләте белән таң калдырды. Сиңа ышанам. Гомерем буе җүләр булганмы? Хәзер баскетболчы булам дип йөрисең? Юк инде, түзәрем калмады. Соңгы катышам миңа җаным. Быел татар егете исеменә Ислам Шайдуллин, ә татар кызы исеменә Рәсинә Закирова лаеклы дип табылдылар. Бик шатбыз, чөнки без моңа бик озак килдек һәм менә бу сәхнәдә басып тору да безнең өчен бик зур бәйрәм, бик зур шатлык. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Аны журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Газета журналларга язылу дәвам итә. Кышкы кичләрдә зиһенгә кергән басма мәгълүмат кешене тагын да белемлерәк һәм тормышка яраклырак итә дип раслый белгечләр. Гомер-гомергә үзенең укымышлылыгы белән аерылып торган татар халкы милли матбугатны ни дәрәҗәдә үз итә? Ул нинди басмаларга өстенлек бирә? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген Татмедиа акционерлык җәмгыятенең пиар директоры Лейсан Сафинова белән бергәләп табарбыз. Хәерле көн, Лейсан ханым. Исәнмесез, хәерле көннәр. Без инде менә халык газета журнал укымый, аның аңа вакыты юк, газета журналларга үләргә вакыт җиткән дигән фикерне ишетә улгаеп барабыз бугай инде, диме? Без менә халык ни дәрәҗәдә укый матбугатны бүген? Халык укый. Ул һәр вакытта да укый, ул газеталарда укый, журналларда укый, китапларда укый. Чөнки моны беренчедән без
язылу вакытында да күрәбез, ничә мең тираж икәнлектән. Саннарда шуны күрсәтә. Саннарда күрсәтә һәм алай гына да түгел, безнең мәсәлән татар ул бер матбугат чарасына гына язылып калмый. Гадәттә якынча менә безнең мәсәлән акциялар һәм башка ниндер кызыксындыру чаралары вакытында без алардан язуның квитанцияларын җыябыз. 12-шәр, 13-шәр басмага язылган татарлар бар. Бер йортка килә. Ягъни күз алдыгызга китерегез, бер йортка 12-13 басма килә. Анда балалар басмасы да бар, анда хатын-кызлар басмасы да бар, анда сияси басмалар да бар, анда шәхси басмалар да бар. Ягъни татар укымый түгел. Менә мин үзем якынча теге безгә килгән квитанциялардан чыгып, ким дигәндә 2-3 басма яздыра дигән фикергә килеп барам. Һәм әйтергә кирәк, алар чыннан да тематик яктан бик төрле. Менә шунысы бик зур әһәмияткә ия, чөнки өйдә бит инде балаларда булырга мөмкин, олы буын вәкилләре дә булырга мөмкин. Ягъни һәр кайсы үзенә яраклы, үзенә кирәкле матбугатны һәрвакытта да эзли, таба һәм алдыра. Уртача яздыручы нинди басмаларга өстенлек бирә? Район басмаларымы ул, республика газеталарымы яки сияси басмаларымы, нинди басмаларга өстенлек бирә? Районда яшәүчеләр билгеле үзләренең район басмаларына, чөнки кеше һәрвакытта да җирле хәбәрләр белән танышмасы килә. Әйе, һәм аннары соң аның бит әле күршеләр арасында, туган-тумачалар, дуслар арасында, әйе. Телисең битләс, мисеңә барыбер менә шушы газета битләреннән син алар турында ниндер өр-яңа мәгълүмат укып чыгара мөмкинсең. Моңа хәтле мисал өчен күпмедер ел дәвамында дус булып та әле белмәгән ниндер өр-яңа, ниндер уникаль фактларны. Аннары соң балалар басмалары бик актив яздырып алалар һәм әйтергә кирәк, аларның бит инде балалар үзләре түгел, әти-әниләр гадәттә яздырып ала. Ягъни безнең менә хәзерге вакытта яшь булган, бала тапкан әти-әниләр чыннан да үз балалары өчен татарча укысын, татарча ниндер проектларга якын булсын дигән. Гаджетларда гына утырмасыннар өчен дигәнме? Иң беренче чиратта гаджетларда утырмасыннар өчен алдыра инде. Хатын-кыз басмалары легендар Сөембикә журналын әйтмичә мөмкин түгел, чөнки ул чыннан да бик актив укыла һәм әйтергә кирәк, аның менә үзенең укый торган ниндер бер аерым категориясе бар. Ягъни бер 35 яшьләрдән узгач хатын-кызлар чыннан да теге тормыш тәҗрибәсе өчен, осталык өчен, гомумән тормыш өчен алдыралар, укыйлар һәм бик яраталар. Республика басмаларында бик яраталар. Шәһри Казан газеталарын һәм башкаларны мин инде үзебезнең Татмедиада чыга торган басмалар турында әйтәм. Ватан Татарстанга да мәсәлән безгә хәтта ул безнең басма булмаса да барыбер квитанциялар бик күп килә һәм шәхси матбугатны да бик яратып укыйлар. Чөнки кешегә төрле матбугат кирәк, кешегә төрле мәгълүмат кирәк. Ул һәрвакытта да эзли һәм үзенә кирәкне һәрвакытта да таба. Акциялар турында әйтеп киттегез. Нинди акциялар бар? Кешенең әлбәттә теге без бит шундый заманда яшибез. Бер 10 тәңкә алсам, 1 тәңкәсенә кешбек дип өйрәттек біз кешеләрне хәзерме? Барыбер кеше нәрсәгәдер өмет итә. Бу уңайдан нинди акциялар бар? Гомумән стимуллаштыру бик актив рәвештә бара. Беренчедән һәрбер редакция үзем төрле бәйгеләр уздыра. Мисал өчен сез әлеге басмага языласыз, аларга квитанцияләрнең копияларын электрон почта аша гына булса да юллыйсыз һәм яңадан төрле бүләкләр уйнатыла. Һәр матбугат чарасы булмы? Ансы да бар. Ләкин безнең әле яңадан өстәмә рәвештә мәсәлән ким дигәндә 2 матбугат чарасына язылган кеше безгә квитанцияләрне юллый ала һәм без бик күп бүләкләр уйнатабыз һәм бу акционер җәмгыяте буенча инде. Әйе, бу Татмедиада чыга торган басмалар буенча һәм иң зур бүләк безнең бу юлы кар күрә торган җайланма булачак янәдән һәм аннан кала без яңадан бер 14-15 шундый зур саллы гына бүләк уйнатачакбыз. Бу безнең актив даими укучыларыбыз өчен. Димәк, укыда һәм файдалы бүлеккә дә ия булды дигән сүз. Һәм шулай булсын, укучыларыбыз артып торсын, укучыларның уку белән бергә бүлекләргә ату мөмкинлеге дә зур булсын. Шулай булсын. Укудан һәм фикерләүдән аерылмасагыз дигән фикердә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Студиябез кунаклары Татар кызы бәйгесенең финалисты Энҗи Габдуллина һәм бәйгенең кураторы Илүзә Мәхсүмова. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.